Татарстан юлларында 380-нен артык күпер җимерек хәлдә, тагын 104 күпергә капиталь ремонт ясатырга кирәк. Күперләрнең начар хәлдә булуының сәбәбе аларга йөкләнешнең артуына бәйле. Проблема белән хәбәрчебездә кызыксынды. Шәһәрләр белән төбәкләрне таштыручы артерияләр, күперләрне җентекләп карап, ремонтлап торсаң, инженерлык конструкцияләре гасырлар дәвамында хезмәт итә ала. Артык йөкләнеш, конструкцияләрнең искерүе, әйләнә-тирә мохитның тискәре йогынтысы, буларның барысы да күперләрнең җимерелүенә китергә мөмкин. Татарстанның төбәк автомобиль юлларында 1000ннән артык күпер бар. Шуларның 4-е авария хәлендә, 384-е бөтенләй җимерелгән диярлек. Заманча нормаларга күперләрнең нибары 18% Наибольший урон сохранности мостов наносит тяжеловесный транспорт. Инерт материалларны ташучы зур авырлыктагы транспорт зур зыян китерә. Алар 50 тоннадан артык авырлыкка җитә. Шул сәбәпле күптән түгел Тукай районындагы күпердә машиналар йөри торган урында плита җимерелеп төште. Башка төбәкләрдә күперләр җимерелү тагын да аянычрак нәтиҗәләргә китерде. Амур өлкәсендә тимер юлга эстакада белән бергә аның аша үткән тик машинасы килеп төшә. Мордовиядә бер күпер җимерелә. Башкортстанда күпер җимерелеп, тимер юл аша юл өлеше яраксыз хәлгә килә. Хәзер транспортны контрольдә тоту буенча бурычлар ЮХИДИ һәм Ространснадзорга йөкләнгән. Татарстанда аларга тиешле җиһазлар бирүдә юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе ярдәм итә. Билгеләнгән параметрларны артырган өчен җәза каралган. За данное административное правонарушение. Моның өчен административ штраф билгеләнгән. Машина йөртүчеләр 7-10 мең сум штрафка тартыла, яки 4-6 айга кадәр идарә итү хокукыннан мәхрүм ителә. Юридик затлар өчен 400-500 мең сум штраф каралган. Фанис Мөхәммәтов, Илмира Исмәгыйлова, Татарстан яңалыклары.